Масғұт Ақтамұлы 1926 жылның 12 июлінде Балташ районы Шапшыр ауылында дүниеге келе. Туған ауылында 4 ел білім алғаннан соң 5-шіні Балташ мектебіне еріп оқиды. Аны армияға 1943 жылның ноябрь айында алар. 17 яшы тулған бабамны Кемер өлкәсенә сугыштан өйрәтүләргә алып китәләр. Аларны дошман тарафынан бик нык саклана торган Бриз елгасын кичеп чыгарга туры килә. Полктан бары 7 егетләр генә исән калаларның. Шушы батырлыклары өчен бабама 3-нче дәрәҗә Дон ордены бирелә. Бабай приказ үтәгәндә бик каты яралана һәм аның хәбәрсез югалды дигән хәбәре килә. 8 ай ярым госпитальдә ята ул. 1-нче группа инвалид исемен алып ул туган авылына кайтып төшә. Бабай гомере буе малтабый булып эшли. Әбием Мөслимә белән 64 ел тигез гомер кичерәләр. 6 бала тәрбияләп үстерәләр. Минем бабам үзенә сугышта күргән афәтләрен сөйләде. Медальләрен күрсәтә, мактау кагазларын. Сугышлар бүтән булмасын, безгә тынычлык кирәк.